Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Эш урыннары бар, белгечләр кирәк ашалуда профессиональ ориенташуга багышланган акция башланды. 15 миллион сумлык дару үләне янган. Виктор Милешкинның җитештерү бинасында 6 елдан соң кабат янган. Халыкара конкурстан 2 призлы урын җиңүчеләре белән хәбәрчебез очрашты. Шәһәрдә Чаллыда эшле акциясе башланды. Ул 20 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Акция кысаларында укучылар шәһәр оешмаларына кунакка барачак. Алар өчен тегү фабрикасында, заводларда, янгын сөндерү бүлекләрендә, дәвалау учреждениеләрендә экскурсияләр оештырылачак. Беренче тапкыр әлеге акцияга балалар бакчалары да кушылды. 100нче бакчада тәрбияләнүчеләргә электромонтер һөнәре турында сөйләячәкләр. Акцияның максаты һөнәрләр турында күбрәк мәгълүмат җиткерү, шәһәрдәге уку йортларының дәрәҗәсен күтәрү, мөмкинлекләрен ачу. Узган уку елы статистикасы буенча 11нче сыйныфны тәмамлаучыларның бары тик 29% гына Чаллыда калган. Күбесе Казанны һәм Россиянең башка шәһәрләрен сайлаган. Многие профессии и специальности в нашем городе не представлены, такие как медицинское, высшее образование по медицине здесь нет, так скажем, вузы, да, военные, силовые структуры, так скажем, нанотехнологии, химико-технологические. Бүген мәшгульлек үзәгендә 6000-нән артык вакансия бар, эш сорап килүчеләр саны 1000-нән бераз артык. Шәһәргә табиблар, акушерлар, шәфкать туташлары, җәмәгать транспортын йөртүчеләр, туклану өлкәсендә эшләүчеләр, токерлар кирәк. Мәшгульлек үзәгендә инде киләсе 4-5 елда популяр булачак һөнәрләр исемлегендә төзегәннәр. Рынок труда очень стремительно развивается и меняется. Сейчас все больше требуются такие высокие профессионалы высокого класса. Это и робототехника, и нанотехнологии, и печать 3D и так далее. Вот эти вот до 2020 года будут стремительно развиваться такие вот профессии на рынке труда. Оештыручылар акция укучыларда әлеге һөнәрләргә карата кызыксыну уятырга ярдәм итәр дип ышана. Чарада 800-дән артык мәктәп укучысы, 30-га якын оешма катнашачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Сидоровка күперен төзекләндерү тәмамланды. Бүген яңа шәһәргә таба хәрәкәт ачылды. Юлчылар 14 балк алмаштырды, 2 кат асфальт түшәде. Хәзер як-яклардагы металл каршылыкларны төзекләндерәләр. Бүген җәмәгать транспорты элеккеге режим буенча хәрәкәт итә. Исегезгә төшерәм, күперне төзекләндерүгә 34 миллион сумга якын акча тотылды. 2010 елда объектны аварияле дип таптылар. Узган елда реконструкциянең беренче этабы башланды. Шулук көнне, шулук урында 6 елдан соң яна янган. Бикләндә дары үләннәре җыючы Виктор Милешкинның җитештерү бинасы янды. Үлән эшкәрткәндә кулланыла торган җайланмаларның бер өлеше генә исән калган. Шәһәрдәшебез 30 ел гомерен дары үләннәре җыюга багышлаган. Загорелось вот здесь. Здесь нет ничего. Ни проводов, ничего нет. И загорелось с той стороны. Беренче очрактан соң янгыннан гел куркып килдек ди Виктор Милешкин. Бинада сакчы эшләгән, әмма янгын барлык мәйданны кыска вакыт эчендә уратып алган. Кышка җитәрлек үләннәр запасы көлгә әйләнгән. Аларны бөтен Россия буйлап җыйганнар. Это действительно очень тяжелый труд. Мы едем и на север, и в Оренбургскую область, и по югам. То есть мы на УАЗике едем, все это собирается. Потом все привозится, сушится, резалось все здесь. Вот этот вот пожар, он ударил не по нам. Он ударил вот по самым бедным, по самым малоимущим слоям населения, которые не могут купить дорогие лекарства в аптеках. Врачи на контроле держали каждого больного. И вот сейчас ничего нет. Вот сейчас очень жалко, до невыносимости жалко, ребята. Бина хуҗасы ут төрткәннәр дип уйлый, янгын күзәтчелеге бүлеге инспекторлары 2 версияны карый. Янгынның ут төртү яки электр чыбыкларындагы кыска вакытлы ялганыш аркасында килеп чыкканлыгын белер өчен материалларны Казан лабораториясына җибәргәннәр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләр һава чиста түгел дип экологларга зарланган. Белгечләр рейд вакытында һавага агач тузаны таралганын ачыклаган. Урман цехы янындагы һаваның анализы анда пычраткыч матдәләр барлыгын ачыклаган. Лес-сервис оешмасы җитәкчесенә хукук бозуны һәм тирә-юньне пычратуга китергән сәбәпләрне юк итү бурычы йөкләнгән. Шәһәр суды карары буенча әлеге җәмгыятьнең эшчәнлеге 30 тәүлеккә туктатылган.
34 яшьлек шәһәрдәшебез мошенниклар корбаны булганы гадәттә аларның кармагына олы яшьтәгеләр эләгә. Ирод 12 мең сумлык зыян күргән, ул автомобиленә тавыш көчәйткеч алырга уйлаган. Товар кибеттә 50 мең сум торса, бушлай игъланнар сайтында 12 мең сум торган. Интернет сайтта сатучының номерын табып элемтәгә кергән, мошенник акча күчерергә кирәк дип исәп-хисап счетының номерын биргән. Акчаны күчергәч, сатучы эзсез югалган. Хәзер әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылган. Халыкара вокал конкурсында 2 урын шушы көннәрдә 13-нче балалар сәнгать мәктәбе укучылары Руслан Закиров белән Әмир Нуриддинов Санкт-Петербургтан зур җиңү белән кайттылар. Алар 3 телдә җырлап мәртәбәле жюрины шаккатырган. Әмир конкурста туган тел җырын башкарганы яшь җырчыларны, аларның педагогларын һәм бүләкләрен Рима Әхмәтова күреп кайтты. Руслан Закиров бәйгедә итальянча җыр башкарган. Ул 3 телдә җырлый белә. Сәнгать мәктәбендә 2нче елын гына укыса да, уңышлары яхшы. Музыкальный мир халыкара вокал бәйгесендә 1нче урын. Әмир Нуриддинов исә Санкт-Петербургта Габдулла Тукайның туган телен җырлаган. И туган тел, и матур тел, әткәмән кемнең теле. Dünyada küp нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Малайлар икесе дә эстрада һәм академик җырлау номинациясендә чыгыш ясаганнар. Аларны конкурска педагог Диләрә Камалова һәм музыкант Виктория Альтергот әзерләгәннәр. Диләрә Камалова үзе дә академик җырлау бәйгесендә 2нче урын алган һәм иң яхшы педагог дигән махсус бүләккә ия булган. Минем укучыларым урыс телендә, итальян телендә һәм татар телендә чыгыш ясадылар. Жюри әгъзалары безне бик мактады, безгә югары билге бирде һәм Руслан безнең 1нче урынны алды үз номинациясендә, Амир үз номинациясендә 1нче урын алды. Музыкальный мир халыкара конкурсының оештыру комитеты 13-нче сәнгать мәктәбе коллективына рәхмәт хаты да юллаган. Рима Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шаллыга 5-нче тапкыр Россиянең иң яхшы ярминкәләренең берсе килә. Бөтен Россия ярминкәсе 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты территориясендә оештырылачак. Биредә илнең төрле төбәкләренә 70 җитештерүче үз товарларын тәкъдим итәчәк. Ярминкәдә шәһәр кибетләрендә таба алмаган товарларны сатып алырга мөмкин булачак. Шәһәрдәшләр өчен ерак көнчыгыштан һәм Якутиядан китерелгән затлы балык, ит продуктлары, Абхазия сырлары, баллы ризыклар, тәмләткечләр, бал, Үзбәкстаннан савыт саба, кием салым, Костромадан текстиль, аяк киемнәре һәм башка продукция тәкъдим ителәчәк. Бөтен Россия ярминкәсе 18 октябрьдән 22-сенә кадәр эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Ждете 21 октября? И правильно делаете! Новые цены в новом центре. Например, холодильник за 9 999, а диван всего за 7 777. Только 2 дня, 21 и 22 октября. Корпорация «Центр». Все как для своих. Торговый центр «Алтынай».